Исәнмесез? Эфирдән алыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Түрік джаз йылдызы Сибель Көсе әлмәттә. Европа джазы принцессасы һәм Алексей Черемизов квартеты қолабыз халкына нинди кичерешләр бүләк иткән. Татневскә аерым бик зур рәхмәт. Безнең шундый матур концертлар белән шатландырып торалар. Әлмәт дәүләт драма театры сторителлинг жанрындагы беренче әсәрен тәкъдим итте. Моноспектакль вакыйгалары тормыштан. Менә шул кешесен таба алмаган күңелләр җир йөзеннән пәрдәләре ябык китә торганнардыр. Қолабызда yüзү буенча йомгаклау ярышлары узды. 300ләп катнашучы 10 секунд күрсәтергә һәм беренче булырга омтылды. Соңгы елларда Әлмәттә әлеге спорт түренең аеруча популярлашуы гаҗәп түгел. Узган атнадан Татарстанда махсус янгынга каршы режим тәмамланды. Алайда ачык учак куллануга кайбер шикләүләр бар. Хәзер ачык утны түбәндәге шартларда кабзырга рөхсәт ителә. Котлава 0,3 метрдан да ким түгел, һәм радиусы метрдан да артык түгел. Шулай ук металл сыйдырышлылык яки янмый торган материаллардан ясалган теләсә нинди башка сыйдырышлылык күләме 1 куб метрдан да артмый. Бу савытлардан якынрак төзелешләргә кадәр ара 7 метрдан да ким булмаска тиеш. Ут белән шаярмавың хәерле. Узган елларда гына да 3 янгын очрагы теркәлгән. Шимбә төнендә 8 март урамы 4А йорт адресы буенча фатирның януы турында хәбәр ителә. Янгын урыны булып коридор тибындагы күп фатирлы йортның 5нче катында урнашкан бер бүлмәле фатирның балконы тора. Янгын сөндерүчеләр белән идәндә аңсыз яткан фатир хуҗабикәсе урамга эвакуацияләнә һәм ашыгыч ярдәм бригадасына тапшырыла. Янгын нәтиҗәсендә фатир балконында җиһазлар янып бетә, бинаның дивары һәм түшәме күмергә кала. Янгынның гомуми мәйданы 4 квадрат метр тәшкил итә. Беренчел сәбәбе тәмәке тартуда саксызлык. Шул ук көнне көндез Кишүшат авылының мунча белән бер төбе астында урнашкан мансардалы бер катлы йортында да янгын чыга. Мич төзү һәм эксплуатацияләү кагыйдәләрен бузу сәбәбе дип табылган нәтиҗәдә Шарлактагы торак бүлмә янып бетә. Якшәмбе кичке 7:40 минут үткәч Шоссейная урамындагы Земляника бакчачылык ширкәтендә янгын күзәтелә. 15 квадрат метр мәйданлы файдаланылмый торган бер катлы корылманың түбәсе янып бетә. Башка темаларга Әлмәттә биолабораторияләрдә эшләүче укучыларның икенче җыены узды. Татнефть компаниясе тарафыннан оешкан әлеге проект быел 9 районнан 163 укучыны берләштерде. Проект кысаларында 2023 елда 246 гектар җирдә 98 мең агач утыртылган. Ә биолабораторияләр эшли башлаганнан бирле барлыгы 170 меңнән артык агач күчерелеп утыртылган. Әлеге җыелышта укучылар үзләренең үстергән үсемлекләрен тәкъдим иттеләр. Моннан кала катнашучыларга махсус мастер-классларда үткәрелде. Мы находимся на втором слете школьной биолаборатории. Она у нас проводится каждый год. Это подведение итогов, награждение наших ребят, что они будут рассказывать друг другу, потому что у нас все лаборатории находятся в разных участках на юго-востока Татарстана, и они будут делиться своими опытами. Хәтер бакчасы халыкара акциясенә ознакайлылар да кушылды. Әлеге акция кысаларында бүгенге көндә район буенча барысы 7 меңнән артык агач утыртылган. Анда теләге булган һәркем катнаша ала. Сегодня вы все можете посадить свое дерево в честь своего дедушки, прадедушки, прапрадедушки, да, который участвовал в Великой Отечественной войне. Әлеге чара Бөек Ватан сугышында җиңүнең 79 еллыгы уңаеннан башкарылды. Бүген 80-нән артык кеше эшли, килделәр волонтерлар, Әлмәт шәһәреннән килделәр. Аларга бик зур рәхмәт. Интернеттан үзләре ишетеп килгәннәр. Хәтер бакчасы халыкара акциясе инде 5нче ел рәттән үткәрелә. Азнакай районында да бу эш оешкан төстә башкарылды. Агач утыртуда Азнакай мәктәп укучылары белән бергә Әлмәт шәһәре волонтерлары да катнашты. Менә бүгенге көндә без 9нчы мәктәп балалары белән 30 бала быел гына түгел, елдагыча әйбәт елга 2 тапкыр, 3 тапкыр, 3 көн без шушындай акцияларда катнашабыз. Төрле Азнакай район төрле почмакларында.
Хәтер бакчасы акциясын дәвам итеп, шәһәрнең Җиңү паркында 51 төп алма агачы үсентесе утыртылды. Анда төрле оешма предприятиеләр вәкилләре, яшьләр лидерлары, нефтчеләр дә актив катнашты. Акция алга таба да дәвам итәчәк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә беренче тапкыр төрек башкаручысы Сибель Көсе чыгыш ясады. Тылсымлы тавышы өчен музыка өлкәсендә аны төрек джаз йолдызы һәм Европа джазы принцессасы да дип атыйлар. Җырчы үзенең экспрессив вокалы белән Алексей Черемизов квартетының динамик стилен бизәде. Сибельнең тере җырлавыннан безнең төшү төркеме дә ләззәт алып кайтты. Хәзерге төрек джаз башкаручылары турында сүз башланса, Сибель Көсе исеме иң беренчеләрдән булып яңгырый. Һәм бу гаҗәп түгел, чөнки ул кабатланмас тавыш тембрына ия булган җырчы. Үзенең музыкаль карьерасын университетта архитекторлыкка укыганда башлый. Этьен исә аның музыкадан тыш төп һөнәре булуын тели. Ләкин Сибель үзенә башка юл сайлый. Бүген ул Төркиянең әйдәп баручы джаз вокалистларының берсе. And I was singing also with my band or masters in Ankara. То есть она совмещала ту работу, которую... Ул Этьен тәкъдим иткән эшне үзенә ошаган шөгыль белән бергә алып барган һәм берникадәр вакыттан соң ул кыюлык җыя һәм үзенә төп эшчәнлекне сайлый. Шулай 95 елдан ул бары тик музыкаль карьерасы белән генә шөгыльләнә башлый. Основную деятельность. С 95 года она начала заниматься только музыкальной своей карьерой. Сибель Көсене импровизация остасы дип йөртәләр. Үзенең музыкаль карьерасында ул дөньяның күп кенә джаз фестивальләрендә иң танылган джаз осталары белән дуэтларда чыгыш ясарга өлгерә. Алексей Черемизов квартеты белән җырчы 25 елга якын хезмәттәшлек итә. Шул составта беренче тапкыр Россия сәхнәсендә чыгыш ясый. Поскольку джаз-музыка импровизационная... Джаз музыкасы импровизацияле булганга күрә Сибель дә бу жанрның һәм вокал сәнгатенең якты вәкиле дип әйтер иде. Ул импровизациядә, музыка формасында, көйдә һәм башкаларда үзен бик ирекле тота. Форме, гармонии, мелодии, ритме и так далее. Чыгыш алдыннан төрек йолдызы калабыз белән дә танышып өлгерә. Warm and lovely atmosphere in the concert today. As far as I know, it's very clean and orderly, but I believe people will be very... Ул җылы атмосфера, чисталык һәм гомумән шәһәрдә бик кунакчыл кешеләр дип сөйли. Кыскача әйткәндә, шәһәребез турында аның тәэсирләре бик яхшы. Если так вкратце сказать, впечатление у нее очень хорошее. Төркия йолдызы бу кичтә Дюк Эллингтон, Джордж Гершвин, Коул Портер, Джимми Ван Хьюзен, Майлз Дэвин һәм Сонни Роллинс кебек танылган композиторларның әсәрләрен башкарды. Музыка действительно завораживающая, и такая, я прям в восхищении. Безгә концерт бик ошады. Мондай международный уровеньдагы концертлар безнең шәһәргә бик еш киләләр. Без аларга йөрергә тырышабыз барсына да. Татнефтька аерым бик зур рәхмәт. Безнең шундый матур концертлар белән шатландырып торалар. Все краски джаза дип исемләнгән программа «Притяжение музыки» 4-нче халыкара фестивальнең 2-нче концерт программасы кысаларында мөмкин булды. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәт Татар дәүләт драма театры тарихында беренче тапкыр storytelling жанрында 6-дағы 60-та исеме астында сәхнә әсәре тәкъдим ителде. Ул Татарстанның халык артисты Раушания Файзуллинаның тормышы һәм иҗатына нигезләнеп эшләнгән. Сценарий авторы һәм режиссеры Резидә Хәйретдинова. Моноспектакльне Рәдифә Ногманова күреп кайтты. Экранда аклы каралы кино төсле хатирәләр. Сәхнәдә сөекле кыз, кадерле сеңел, талантлы студент Газиз әни, чыдам тормыш иптәше, яраткан артист, Әлмәт театрының яңа тирәлегенә килгән тамашачы Раушания Файзуллинаны төрле яклап ача алды. Нибары 1 сәгатькә тулы язган storytellingта югалту табышлар тулы бер тормыш. Минем күңелемнең күрү, якыннан күрү кемгә кирәк? Менә шул кешесен таба алмаган күңелләр җир йөзеннән пәрдәләре ябык китә торганнардыр. Парсыз сандал, әтинең уң кулы, 20 елдан соң кигән гамаш, әйтелми калган ярату, уйналмыйча картайган гармун. Раушания ханымның язмыш китабының бүлекләре кайберләре әнә шулай атарга булыр иде. Әнеңә бер кайчанда яңа ибр алмыйлар иде. Обаларга алсалар бәйдәрәк бит инде. Без бит гаиләдә 5 бала үстек, 4 кыз, 1 малай. Язмыш вакыйгалары төрле-төрле. Кызыгы да, сызыгы да, елмайта торганы да, елата торганы да, уйната торганы да, уйлата торганы да бар. Аларны төп герой булган артисттан тыш тагын бер нәрсә берләштерә. Бу хатирә вакыйгаларының һәр тамашачы күңелендә чагылыш таба алуы. Раушания апаның сәхнәдә уйнаган рольләренең һәрчә күңелгә юл яра алуы да аның ихласлыгында, чын булуында. Бу юлы да ул шуның белән алдырды. Күңелендә йөрткән серләрен тамашачысына ышанып ачты да салды. Тамашачысы да миштән төшкән яңа китапны йотлыгып укыды. Сүз уңайыннан Раушания Файзуллинаның хыялы тормыш истәлекләрен китап итү. Китап мәсьәләсендә күптән дип әйтим инде 1-2 елда уже җонып йөри башладым. Мин инде менә җайлырак кемгә әйтим икән, кем нишләр икән, кемгә әйтсәм китап чыгар икән, мин әйтәм, булмас микән, андый нәрсә эшләп булмас микән. Актерларның бар бит инде андый мемуарлар дип аталамы, шундый китаплары бар, әмма ләкин бөтен тормышын да язып бетермәсәләр дә, шул өстен генә булса да, менә шундый әзгенә автобиографический китап чыкса, бик шәп булыр. Мин бик сөенерим, конечно. Тәкъдимнәр көтеп калам дигез. Әйе, кемнең язасы килә, тәкъдимнәр көтеп калам, әйе. Рәдифә Ногманова, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакытта Луч Әлмәт телекомпаниясе. Балалар яшүсмерләр иҗаты үзәгендә йөзү буенча йомгаклау ярышлары узды. Анда 300-гә якын бала һәм яшүсмер катнашты. Лаеклы көндәшлек нәтиҗәсендә яшь йөзүчеләр иң көчлеләрне генә ачыклап калмады, ә үзләренең спорт разрядларында яхшырта алдылар. Спортчылар ирекле стиль белән 25, 50 һәм 100 метр дистанцияләрне үтәргә тиеш булды. Алар арасында Амилия Әхмәтҗанова. Ул брас стилен ярата. Бүген 100 метр аралыкны үтүгә яхшылап әзерләндем ди. У нас тренера хорошие, сильные. Безнең тренерлар бик яхшы һәм көчле. Алар ярышлар алдыннан да, дәресләрдә дә безне сикерүгә әзерлиләр, стартларны кабатлаталар. Шулай ук без төрле дельфин, брас күнегүләрендә еш кабатлыйбыз. Дельфин, брас. Йөзү белгечләр фикеренчә, иң файдалы һәм куркынычсыз спорт төрләренең берсе. Ул мускулларны һәм органнарны ныгыта, гомуми сәламәтләндерүгә ярдәм итә. Шуңа күрә соңгы елларда Әлмәттә әлеге спорт төренең аеруча популярлашуы гаҗәп түгел.
Бүген безнең шәһәрдә эшләүче 12 бассейнда 3500 тирәсе бала һәм яшүсмер шөгыльләнә. Белгечләр әйтүенчә, бу 3 елда аларның саны 6 тапкырга арткан. Бүген шәһәрдә йөзү үсеше өчен тагын өстәмә шартлар булдыру планлаштырыла. Впереди у нас огромная задача. Президентом Федерации плавания Нугайбеком Ринатом Ардинатовичем поставлена. Алда безнең зур бурычыбыз бар. Федерация президенты Ринат Нугайбеков балалар яшүсмерләр спорт мәктәбен яки йөзүгә спорт әзерлеге үзәген булдыру бурычын куйды. Якынча юл картасы киләсе дүшәмбе көнне каралачак. Яңа уку елына кадәр без бу проектны тормышка ашырырга тиеш. И до нового учебного года мы должны этот проект реализовать. Балалар яшүсмерләр иҗаты үзәгендә дә йөзү популяр юнәлешләрнең берсе. Ел саен бирдә 600 тирәсе бала шөгыльләнә. Һәр ел саен йөзәргә теләүче балалар саны арта. Бу елны алсак, быел безнең йөз бассейныбызда 500-дән күбрәк бала йөри. Һәм әлбәттә инде ел саен ул сан арта бара. Һәм балаларның квалификациясе, уровне әлбәттә үсә бара. Тренер һәм хөкемдарлар спортчыларның үз осталыкларын һәм нәтиҗәләрен яхшыртуларын билгеләп үттеләр. Күп кенә балалар яңа спорт нормативларын үтәүгә ирешеп, үзләренең спорт разрядларын яхшырта алдылар. Ярышлар нәтиҗәләре буенча үз категорияләрендә иң яхшы нәтиҗәләр күрсәткән катнашучылар лаеклы бүләкләр алды. Алсу Нуриева, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнемин булыгыз.